Казан ратушасының ишеген ачып керүгә халыкны әйтерсең лә Әлфия апа үзе каршыла. Матур кызыл күлмәге, ышкынланып янып торган күзләр, чын күңелдән елмаю. Менә монда кабат яраткан җырчыбыз Фаида Әлфия Абзалованың шәхси әйберләре, концерт күлмәкләре дә куелган. Җырчының дуслары, хезмәттәшләре, татар зыялылары, журналистлар. Инде арабызда булмаса да, Әлфия апа безне әнә шулай барыбызны бергә җыйда. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Бүген Казанда зур вакыйга. Моң патша бикәбез, яраткан җырчыбыз Әлфия Абзалованың истәлекләре тупланган китап дөнья күрде. Аны менә шушы матур бинада Казан ратушасында тәкъдим итәләр. Һәм шушы чарадан без сезгә иң матур мизгелләрен күрсәтергә тырышырбыз. Җырчының китабын тәкъдим итү кичәсе аның видео язмасы белән башланды. Әлфия апа җырлый башлауга залга җыелган халык үзе дә сизмәстән дәррәү торып баса. Җырны әнә шулай алкышлап тыңлады алар. Җырдан яраткан җырчыбыз үзенең һәрбер диярлек концертын башлый торган булган. Әлбәттә инде бүгенге кичәбез дә нәкъ шушы җыр белән башланып китү бик урынлыдыр. Китап чыгару эше белән Әлфия Абзалова үзе исән чакта ук төзелгән фонд шөгыльләнә. Идея авторы кызы Зөлфия Нигъмәтҗанова. Сүзне Әлфия Абзалова иҗатын саклау һәм үстерү фондының президенты Әлфия апаның кызы Зөлфия Нигъмәтҗанова Абзаловага бирәсебез килә. Рәхмәт итегез, Зөлфия апа. Кадрлы дуслар. Почему я хочу говорить на русском языке? Не только потому, что я немножко путаюсь в словах, а потому что у нас присутствует в зале очень много коллег маминых, которые не знают татарского языка, поэтому выйтерсіз мене Русия демеры нельзя выкайлар. Бигзур рахмат сезгә. Біріншіден әйтәсім келе, огромное вам спасибо за то, что вы нашли время, пришли в этот роскошный зал, который предоставила нам мэрия города Казани. Я хочу сказать, что, конечно же, благодаря, ничего бы этого не было, если бы не было поддержки со стороны нашего президента Республики Татарстан Рустема Нургалиевича. И если бы не было поддержки от Ментимира Шариповича, мэрии, как я уже говорила, фонда развития, ничего бы, конечно, может быть и было бы, но было бы не так быстро. В общем-то, за год и 7 месяцев, я думаю, что мы многое сделали. Наш фонд сделал немало. Китап 544 биттән 3 бүлектән тора. Аларда җырчының үзе язып калдырган истәлекләре, аның хакындагы хатирәләр, Әлфия Абзалова репертуарыннан җыр сүзләре һәм ноталар да бирелгән. Шулай ук 100 җыры тупланган диск.
Әлфия апага мөхәббәтне эстафета буларак әтиемнән алдым дип күз алдыма китерәм. Чөнки беренче Әлфия апаның Уфага килгән концертына мин әле мәктәптә укыган чакта әтием алып килгән. Ул чакта РТ заводының беренче яңа дворецы төзелгән. Анда беренче көннәрне эшләп киткәндә ул дворецның шулай мәртәбәле кунаклар чакырыладыр. Авзалова килгән дип шулай әти бер мәлне кайтып керде өйгә. Икенче көнне без аның белән шушы концертка киттек. Шушы концерт барылган чакта мин күрдем, аның кайчакта бик елмаеп әтием гармунчы иде. Шуның өчен кайчакта үзенең гармунын тотып утырган сыманда булды. Кайчакта күз яшьләрендә күренде. Шулай ук барыбер концерттан ниндидер рухланып, зур шатлык тоеп кайткан идек. Менә шушы беренче күрешү минем гел шулай Әлфия апаның үзе, аның белән очрашулар, аның иҗаты белән очрашу гомерем буе шулай бик зур шатлык булып килә. Чыннан да әле чыгыш ясаучылар булыр, аның белән аралашырга бәхет туры килгән кешеләр. Һәммәсе аны бер зур шәхесләр белән гомердә сирәк була торган очрашуларның берсе дип күңелендә саклыйдыр. Мин һич тә шикләнмим. Чыннан да ул профессионал җырчы буларак бүтән киләчәк буыннарга да бик зур планка куеп китте сәхнәдә. Шуның өчен менә бик хаклы яңгырады аның Гөлҗамалны җырлаган җырчы, җырлый алган җырчы, ул профессионал дигән әйтүгә. Чыннан да ул шулай. Гомумән бүтән аның башкарган әсәрләренә карасаң да, ул чыннан да бик зур планка калдырып китте. Ә минем өчен аралашу бәхете булгач, ул кеше, шәхес буларак бик шундый кызыклы үрнәк алырдай ханым булып та калды. Татарстанның халык шагыйре, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, күренекле шагыйре Лена Шагирҗан әсәре, татар артисты. Көнбатыштан алып көнчыгышка, төньягыннан алып көньякка дөнья гизгән татар артисты ул, зур илче дә үзе, кунак та. Кем юксына анда татар көйен, җир шарының кайсы почмагы, барып җитәр шунда татар җыры, табар шунда сагыну пычагын. Сарман, Әтнә, Арча, Актанышы, Мөслим, Баулы, Минзәнәләре, туктаталмыяны җил давыллар, тарихының зилзиләләре. Кая басса артист, кай сәхнәгә, җырлый булганда биеме, сыкландырды бөтен дөнья халкын, милли киеме. Кырыш кыйган кырыш ирләрне дә моңы белән назлап эретте. Адашканга маяк булып, юлда үлә язганнарны терелтте. Күкләр йөзде, диңгезләрдә йөзде, җәяүләп тә шатты. Атта да, бишектәге бәбигә дә кайтты, аксакаллы зирәк картка да. Җыр көттеләр, беркеттән дә горур җегетләр дә сыгып җир майын. Артист күкрәгеннән саркып чыккан зарлы халык моңын җырмайын. Идел кичте үзе, таулар кичте, газап белән юлда тартышты. Күпме йөрәкләрне тоташтырды, күпер булып татар артисты. Көнбатыштан алып көнчыгышка, төньягыннан алып көньякка, дөнья гизгән татар артисты ул, зур илче дә үзе, кунак та. Татарстанның халык артисты
артисты Рашид Сабиров. Кичәдә Әлфия Абзалова вафат булганнан соң аңа багышлап шигырь язган яшьләр дә бар. Шуларның берсе Зәлинә Хәйруллина. Чавыш сездә, доктор күңелен яңлап алырлар. Шундый матур җырлар җырладыгыз, тарихларда йыллар калырлар. Сәхнә түрләре күк йөзе, сез кояш идегез, үзегезнең яктылыкны шәлләмешә бирдегез. Картаямыни соң йөрәк, сезнеке картаймады. Тормыш йөге астында да былбыл кебек сайрады. Язмышыгыз бирәк авыр иде. 5 яшьтән үк ятим калдыгыз. Тик соңгы сулышка кадәр яшәү дәрте белән яндыгыз. Утлар, сулар аша кичтегез сез, уфтанмыйча алга бардыгыз. Үз тырышлыгыз белән зур сәхнәгә юллар салдыгыз. Сыгылмыйча бары алга гына сәхнә түрен яулап аласы. Әлфия апа, сез бит безнең өчен мактанышның җырчы баласы. Тавышыгыз бигрәк матур иде, шилтәрәп аккан шишмә ашы. Сезне тыңлап ишетелер кебек сандугачлы моңлы тавышы. Еллар узарды, еллар белән бергә даныгыз китте ерак җирләргә. Җырга, моңга булган сәләтегез тиз таралды бүтән илләргә. Рәхмәт әйтеп баш иябез сезгә. Сезнең җырлар безнең күңелдә, шул күңелнең төрләрендә калыр алар мәңге, мәңгегә. Онытырлар дип уйламагыз, сезне тыңлый авыл һәм шәһәр. Җырларыгыз әле яши икән, сезнең исем мәңгедә яшәр. Әлфия апа Абзалова, сәхнә иде аның даласы. Татарстанның даны ул, Актанышның җырчы баласы. Әлфия Абзаловага багышланган китапны тәкъдим итү кичәсе җырчы репертуарындагы җырлар белән үрелеп барды. Тапкан бәхетле яз сагындыра. Нигә кабат минем хәтеремә кар сулары, кар сулары, кар сулары. Кар сулары,
ömür yaz boşa ötüp barar. Göz aldımda haman mumlu şahındırar. Sağındırar kor suları bulup gürlep akkan. Seni tapkan hem yuhatkan. Mumlu şahım sağındırar. Sizning barig'izga da Ming podshovikasi Alfiya Avzalovaning tug'an yog'idan go'zal Oqtanish xalqidan rayon boshlig'i Engel Navopovdan qo'ynar salimlarimni жеткерем. Tug'an yog'ina qaytgach Engel Navopov so'zlarincha Asqı Oqtanishda o'zining tug'an yerlarida yurib sulush olib o'zine kuch, energiya olib ketaydi Alfiya opa. Biz onun plastinkalarını dinlab, onun jırların televideniyeden dinlab o'sgan bugun bularak men şahsen o'zimning isimden de cheksiz hurmatimni жеткерәсем килә. Bugungi kunda rayon madaniyat yurti Alfiya Avzalova ismini yurti. Alfiya Paysan vaqtda madaniyat parkında onun isteligine bюст qo'yilgan edi. Hem Engel Navopovning alдағы planlarında Alfiya opaga rayonimizda heykel qo'yu ideyasi da bor. Men ishonam bu tez arada shunga oshacak maqsad bo'lib turadi. Flashmobning tarixi da o'zingchalikli ham qiziqli. Shundaki, eng boshda Qozonning ZAGS xizmatkari Aysulu Mannalova Alfiya opaning jiddiy shishma jirin boshqarib, haligi videoni matbuot.ru sahifasiga jiberadi. Ham shu adım shundan da bir shunday motor ko'rgan flashmobga boshlang'ich bo'ladi. Shu o'rinda albatta endi shu uzdırgan flashmobning natijalarini de boshqaruvchilarini da qarab o'tsaqlardir ixtibar ekranga. Yaşlıkta sevgen yar, sağındım kile bak.
Нәрсәләр уйлап, нинди хисләр кичереп утырасыз? Гомумән аның иҗаты турында, аның тавышы турында, аның халкыбызның тормышында тоткан урыны турында уйлап утырам. Менә моңлы җырчы дибез инде. Моңлы җырчылар күп. Талантлы җырчы дибез. Талантлы җырчылар да бик күп. Улы җырчы, улы шәхес дибез. Ләкин буларның берсе дә Әлфия апаны ачып бирә алмый. Ул зуррак аннан, ул киңрәк, тирәнрәк. Менә әйтик, ярты гасыр безнең халкыбыз Әлфия Абзалова белән яшәде. Аның җырлары белән, аның моңнары белән, аның шәхесе белән. Һәр бер өйдә аның җыры яңгырады. Ул Казанда яшәйме, Татарстанда, Башкортстанда, ерак чит илләрдәме, аларның һәр берсенә Әлфия апаның җыры кирәк иде. Ләкин ул гади җыр гына түгел, ул гасырлардан килгән халкыбызның бөтен акзарларын, моңнарын, газапларын, бөтен күргән рәхәтләрен бергә туплаган менә шушы бер җырлар иде алар. Шуңа күрә ул халык җырчысы иде. Ул сәхнә җырчысы әлбәттә. Ул сәхнә аша да халыкка барып җитте. Пластинкалар аша да, радио аша да, соңгы елларда телевидение аша, аннары интернетта хәзер ул Әлфия Абзалова. Зур Әлфия Абзалова. Менә татар халкына лаек, аның улылыгына лаек бер шәхес. Мин бердән генә куркам. Менә ул аның шыры китте. Үзе белән алып китте ул шырны. Яңа буын килде. Башка җырлар тәрбиясендә үскән яшьләребез. Әлфия апаның, Фәрида Кудашеваның, Илһам Шакировның җырын, моңын безнең яшьләребез кабул итәрме? Ярый әле бүгенге яшьләр азмы күпме ишетеп белделәр, күреп калдылар, тыңладылар. Алардан килгән буын. Бөтенләй күрмәгән, папса тәрбиясендә үскән балаларыбыз аларны аңлармы? Әллә инде архивларда, фонотекаларда гына сакланырмы? Менә шул бурчы мин хәзер. Аларның иҗатын, Әлфия апаның әйтик җырларының яшәвен ничек дәвам итәргә? Ансы бит хәзер үзебездән тора, Әлфия ападан тормый. Ул үз эшен эшләп китте. Җырлыйсы җырларын җырлап китте. Ул халык күңеленә кирип калды. Ул бердән бер өметем халыкның геннары аша киләчәккә генә барса. Ул барыр әлбәттә. Ул әле дөньялар 100 төрлегә әйләнер. Әлфия апалар яңадан кирәк булыр дип уйлыйм әле мин. Менә бүген аның репертуарыннан җырлар яңгырый. Аның тавышы да ишетелеп киткән була. Кебек. Ләкин алар башка тавыш. Алар берничек тә күпме генә талантлы булсалар да, күпме генә моңлы булсалар да, алар Әлфия апаны кабатлый алмыйлар. Яңа җыр. Җырга, моңга яңа мөнәсәбәт, яңа караш. Хәзер яшьләр моңны башкача күз алдына китерә. Шуңа күрә инде менә мин шушы кичәдә бик рәхәтләнеп тыңлап та утырдым, моңланып та, уйланып та утырдым. Рәхәт тә, моңсу да, ләкин күңелдән нәрсәдер җитмәй. Әлбәттә инде ул Әлфия апа үзе җитмәй. Шар идем, дуслар, сезнең янга.
Düşar idim senin yolga Kırpazı izlerinden Ağar idim bulut bulup Kar orman izlerinden Kırpazları yırak gitti Yuvaltım izlerinde Mehbettim yüreğimde Sadışım gözlerinde Kırpazları yırak gitti Yuvaltım izlerinde Mehbettim yüreğimde Sadışım gözlerinde İster idim senin ordan Jillerge kanat koyup Yürür idim koyununda Ukap koymaz hat bulup Kırpazları yırak gitti Yuvaltım izlerinde Mehbettim yüreğimde Soğuşum gözlerimde Kırpazları yırak gitti Yuvaltım izlerinde Mehbettim yüreğimde Soğuşum gözlerimde Şeridim idil suvun Evrilip akşarlığa Tütsen mini kırpazlar Dizilip gitken yoktu Kırpazları yırak gitti Yuvaltım izlerinde Mehbettim yüreğimde Sadışım gözlerinde Kırpazları yırak gitti Yuvaltım izlerinde Mehbettim yüreğimde Sadışım gözlerinde Sadışım gözlerinde Sadışım